Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез көн темасы тапшырын карыйсыз. Студияда сезнең белән Гөлназ Кашаева. Бүген безнең студиябызның кунагы Мәскәү татарлары һәм Төрки халыклар милли конгрессы президенты Рөстәм Ямалиев. Хәерле кич. Хәерле кич. Рөстәм Фәйзович, Мәскәү татарларын берләштерер өчен бик күп кенә көч куясыз. Һәм инде шул ук вакытта Түбән Камада мәктәпләрдә яшьләр белән очрашып, аларга ватанпәрвәрлек хиссен тәрбиялисез. Шулай бит? Шулай да. Без Мәскәүдә безнең якташлык инде менә Нижнекамский якташлык Мәскәүдә, аны инде мин алып барам 28нче ел быел була. Бөтен Нижнекамскийга килгән студентлар менә команда күчә тора башлый Мәскәүдә. Без алар белән инде аралашабыз, аларны җыябыз. Менә яшьләрне бик яхшы без хоккей матчларына алып барабыз. Фан-клуб Нефтехимикның монда бит хоккей клуб Нефтехимик бар. Шуның без шундый бер 20 ел инде безнең фан-клубы бар. И бөтен яшьләрне Нижнекамский яшьләрен җыеп, шул хоккейларга без алып барабыз, концертларга алып барабыз. Лимаевка барабыз, инде ике тапкыр без җылга. Табеевка барабыз, шунда да инде шул яшьләрне җыеп алып барабыз бу без инде. Менә сез яшьләр арасында патриотизм тәрбияләүдә яшьләр инициативаларын ролен ничек бәялисез? Бармы? Ул бар. Мин ничектер менә без бит яшьләрне менә шундый кыягазлар тапканнар да. Китай бар бит инде Китайда. Шул китайский стенаны ясаганда шундый кыягазлар тапканнар. Анда да яшьләрне ачуланганнар, сөккәннәр, сез эшләйсез, тырышмайсыз дип. Менә бар Гибель Помпеи теге Италиядә инде бер шәһәрне вулкан астында калган бер шәһәр бар. Шунда да шундый язулар тапканнар, шунда да яшьләрне ачуланганнар инде. Шуңар инде без дә әйтәбез, безнең яшьләр андый түгел. Менә без үз вакытында андый түгел идек дип. Миңа алай менә ничектер яшьләргә шанасы килә. Ул бит безнең киләсе буыннарда, киләсе көннәрдә, җылларда аларга бит бөтен шаныч. Менә аларга кала дөнья. Әйдәгез менә уйлыйк, нәрсә була 20 елдан, 30 елдан, 50 елдан, 100 елдан нәрсә була? Алардан кала бит инде менә. Рөстәм Фәйзович, Түбән Камада тагын нинди чаралар үткәрергә җыенасыз? Менә безнең бик зур чара булачак иде. Без аны җылга 2 тапкыр үткәрәбез. Молодежный форум. Молодежный бизнес форум инде. Без бизнесмен яшьләрне җыеп инде үзара менә шуларны аралашалар, дуслашалар шунда инде. Аның бик файдасы күп инде. Хорошего настроения, с одним настроением вы сюда пришли. Очень надеемся, с другим настроением вы уйдете. Участников форума поприветствовал гость из Москвы, президент Национального конгресса татар и тюркских народов Рустам Ямалиев. Одна из главных задач, что вся эта такая неравнодушная, такая вот общественная организация, такая вот молодежь рухлы, иманлы, вот, сәләтле, шунды яшьләр, чтобы все собрались, познакомились между собой, пообщались и дальше решали свои вопросы. И менә безнең бит 1 марттан ифтарлар башлана инде. Шуңар без ел сайын менә 28 ел без инде Нижнекамскийга килеп, азрак мәчеткә булышып, детский домга булышып, инде дом престарелыхка барып, инде яшьләр белән именно яшьләрне без алып барабыз менә бу дом престарелых, детский дом, мәчеткә инде шуларга булышабыз. И менә күп кеше безнең ифтарның мәгънәсен белми, аның иштәлеген белми. Менә су ишәргә ярамый, ашарга ярамый. Оннан түгел бит. Менә шул ифтарның нинди аның фикере, менә нинди ул бит ифтарны безнең меңнәгән җыллар безнең бит бөтенесе тоткан аны, безнең әбиләр, бабайлар инде. И менә шул ифтарның иштәлеген без мәгънәсен шуларны без инде аңлатып сөйләйбез. Хәзрәтләрне чакырып, яшьләрне чакырып, и Нижнекамскийда безнең сөйләгәннән соң, безнең шундый эш алып барганнан соң, күп кеше шул ифтарны тагын тота башлай инде. Шуңар без бик куанабыз, шундый жаңа кешеләр ифтарга катнаша инде. Яшьләр белән бәйләнеш урнаштырганда, аларның ил һәм туган җир турында аның һәм тугрылыгын
арттыру өчен сез нинди алымлар кулланасыз? Менә иң мөһиме шул бит. Ну, мен Нижнекамскида былтыр булдым 33 мәктәптә. Менә практически bütün мәктәпләр мин булдым. 6 колледжда булдым. И һәр безнең менә чыгыш инде, мин үземнең чыгышларны безнең министерство, значит, образование белән, алар белән күрсәтеп, сөйләшеп инде, шулар белән киңәш итеп, шундый безнең чыгыш була. Без балаларга әйтәбез, менә нинди сезнең ишегездә хисләрегез бар? Нинди өметләр бар? Ничек сез үзегезне күрәсез 20 елдан, 30 елдан? Шулай иттереп, менә шул хисләрне, уйларыннан башлап, без күчәбез тарих инде. Менә тарихта беләләрме, алар татар тарихын, безнең Россия тарихын инде. И шуннан соң инде менә без жаңалык керттек, без алар белән сөйләшәбез. Кем сезнең булды әбиләр, бабайлар? Алар койсы жактан, койда торганнар? Татарин, обычно среднестатистический татарин. 1000 лет до его предки изучали татарский язык. И этим предкам временами было сложно, татарский язык и запрещался, и не изучался. И вот, например, ну давайте вот на вас остановимся. Вот ваши предки, 1000 лет, они были татары, у них был татарский культ, татарский быт, татарские древние обычаи. И именно вот татарский язык дошел до вас, и ваши предки стали такими, потому что они гордились, потому что они были татары, а у них было самосознание, самоидентификация, и они брали пример, потому что в татарской нации очень много людей, кем гордиться. Узган елны без сезнең белән гаилә кыйммәтләре турында бу студияда сөйләшкән идек, шулай бит? Менә инде әлбәттә гаилә сезнеңчә балаларда патриотизм тәрбияләүдә нинди роль уйный? Менә сез әйттегез, гаилә ишендә тамырларын белергә, менә сезнеңчә. Яшь әтиәниләр белән кирәк аларны җыерга, алар белән сөйләшергә. Алар бит менә бит балалар менә 1нче класста, ул бит алар бит улейлар, алар белән сөйләшергә кирәк менә. Сөйләшергә шул патриотизм турында инде, ил турында, шулай бездән бөтен нәрсә тора менә. Һәрбер гаиләдән бер гаилә, ул бер государство, бер ил, да? Шул нинди политика ул илдә инде, нинди идеология, да, нәрсә белән алар торалар, нәрсә уйлыйлар, нәрсә сөйләшәләр, нинди анда иштәге фикерләр менә. Шуларның шуңар безгә кирәк күбрәк и әтиәниләр белән сөйләшергә. Мәктәпләр белән бергә үткәндә милләт һәм тарих турында белемне киңәйтү һәм яшьләрнең кызыксынуын үстерү өчен нинди проектлар сезнеңчә уңышлы булды? Ну, уңышлы булды безнең проектлар. Менә без клублар төзедек. Менә без яшьләргә клублар кирәк. Менә и бәләкәй яшьтән кирәк шундый менә хыяллар, өметләр менә инде профессия сойлау ул мәктәптән үк булсын. Менә ул врач булса инде, шул врач булган балаларны бергә җыерга кирәк, и шул балаларга инде безнең шундый һөнәр турында күбрәк таныштырырга, и шунда инде врачларны чакырып, менә иштәлеген аларны больницага алып барып, нинди ул, а может быть менә алар шулай иттереп кызыксынып инде, аннан соң алар фикерләрен, может быть, икенчеле фикерләр был. Юк, бу миңа бармай, монда мин күңел, жүрәк жатмай миндә, да? Ул уже икенче һөнәр сайлай үзенә. Менә шундый без клублар төзибез менә. Безнең бизнес клублар бар, политик клублар, шул медицина клублары инде шундый безнең клублар оештырабыз да, шунда аларны үзара менә аралаштырабыз инде менә. Яшьләр белән эшләүдә нинди кыенлыклар бар бүгенге көндә һәм инде аларны шишу юллары? Идеология менә бу западный, европейский, да, барыбер бит аларга без әйтәбез инде. Аларды карамагыз, шанмагыз, анда алдыйлар. Менә алар барыбер ничектер информация килә инде, менә аларга да тәэсир итә безнең балаларга менә. Мәктәптә укыган даже балалар барыбер интернетка кирип, шундый жалганны, шундый европейский, без аны инде урысча сатанистский дибез, шундый менә пропаганда, әллә нинди шайтанский, шундый ниләр безгә сүзләр
Өметләр анда, шул гаилә турында, там родитель 1, родитель 2, әллә нәрсәләр бит сөйләйләр анда. Менә шулар безгә туры килә инде, хәзер балаларга шуларны әйтергә, ул жалганну, аңаршамагыз. Яда шул менә ул безгә тәэсир итә безнең балаларга инде. Менә бездән тора ул. Нишләп алар шаналар аңарга? Ну, анда шанарга олар бит онда чыгыш ясыйлар, олар политик түгел, олар психолог, олар профессионал. Монда бит бик зур акча ул кертәләр анда, да. Шулар инде менә бит ул теге бик шундый аның теге Кашпировский кебек алар бит шулай бик нитеп шандырып сөйләшәләр менә. Шулай булырга тиеш, шундый булырга тиеш, сездә шундый жалган, шундый бездә дип, менә булулар бик кичле аның тәэсире. Милли конгресс тарафыннан без бит инде беләбез, ватанны саклаучылар елы кысаларында дип әйтегәйме, милли конгресс тарафыннан патриотизмга юнәлтелгән нинди проектлар билгеләп үтәсез? Кем сугышта катнаша, без аларны чакырабыз. Геройларны біз чакырабыз. Геройларны, офицерларны чакырабыз. Инде шулар белән без менә студентларны аларга сораулар бирәләр, шундый сөйләшүләр, шундый аралашулар, без бик җыш шуларны оештырабыз инде. Һәм инде Рөстәм Фәйзович, сездән теләкләр безнең тамашачыларыбызга. Бездән бөтен нәрсә тора. Әйдәгез без барыбыз да бүгендә башлайбыз, бүгеннән башлайбыз менә. Гел татарча гына сөйләшәйек. Гел татарча гына балалар белән сөйләшәйек, күршеләр белән, дуслар белән, туганнар белән. И сөйләшәйек татар тарих турында, татар безнең ғурф гадәтләрне, менә өстәл ничек утырабыз, без җырлар җырлайбыз. Әйдәгез бөтен балаларны җырларга өйрәтәбез, и биергә өйрәтәбез. Менә шул бик зур шуның тәэсире. Бик зур рәхмәт сезгә, Рөстәм Фәйзович, безнең студиябызга һәр вакытта килгәнегез өчен, шушы әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә эшләгән эшегездә әлбәттә эшләрегез игелекле һәм иманлы дип уйлыйм. Ошо уңышлар сезгә. Рәхмәт, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәм. Бүген безнең студиябызның кунагы булды Мәскәү татарлары һәм Төрки халыклар милли конгрессы президенты Рөстәм Ямалиев. Исән имин булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.